Яфрактан түшелгән келәмесләренә йомшак кына булып аппак кар яткан. Әйтерсенләр җирне шулай яратып, җылы итеп назлап юрган япкан. Яфраклар шундый итеп сөенгәннәр, аппак төскә хозурланып киенгәннәр. Үзләре бераз суыктан калтырыйлар, сары төсләр җим-җим итеп ялтырыйлар. Яфраклар, тизрәк юрган ябыныгыз. Бетте инде сезнең шаярыр чагыгыз. Йоклагыз сез тыныч кына кыш аенда. Агачлар кабат яфрак ярыр яз аенда. Автор Илнур Галимова.